Сәлем дуслар, яңа елга санаулы гына көннәр калып бара. Яңа ел табынына ниләр әзерләргә? Күпләрегезне нәкъ менә шушы сорау борчыйдыр. Я тәмле ризык әзерләргә өйрәнер өчен без бүген студиябызга искитмәле шәпсез дә белгән блогерлар һәм җырчыларны чакырдык. Әлеге шоуны башлар алдыннан мин сезне безнең яңа алып баручыбыз, безнең пешекчебез Рафис ага Атаказ белән таныштырып китәсем килә. Алкышлар, алкышлар. Безнең катнашучылар белән аралашып аласыңмы? Нәрсәләр пешерәләр микән? Менә минем үземә дә бик кызык, бу кешеләр нишләп йөриләр, кем нәрсә пешерәләр икән безнең янда. Аннан соң бит яңа ел җитә. Менә Гөлдәнә ханым исәнмез. Хәлләр әйбәт кенә бу. Сезнең бүгенге яшәгез искиткеч. Бүген нәрсә пешерәсез, нәрсә белән сөйлисез, гаҗәпләндерәсез безне. Яңа елның өстәленә куярга, менә куак белән, кара җимешләр белән, менә зәшенкалар белән мин ролик ясарга булдым. Баллы ризык, теге витамины да бар, тазартмый да, бик баллы да түгел шуңа. Менә тазартмау бигрәк тә безнең өчен шу тазартмау кирәк. Лилия нәрсә хәлләр? Хәлләр шәп, рәхмәт. Үсәсеңме? Син нәрсә белән гаҗәпләндерәсең? Синең алда пачка әйбер, бөтенесе төрелгән ниндидер шундый кызык әйбер. Пачка творог. Бутерброд мәлдә бүген. Минеке менә тазартмый, минеке кызганычка каршы әз генә тазарта. Сенмез. Бәрәңге чистартырга өйрәнәсең. Хәерлек сәгатьтә. Карай, күрсәтим сиңа бәрәңге ничек чистартырга. Кил, менә тотасың да тиз генә менә шат иттереп менә генә бер йөгереп барасың, әйме? Әйе. Так, ашма. Юк, аңламадым. Менә тиз генә озын чөй иттереп. Аңлашылмый вообще да, аңлашылмый. Бигрәк тиз. Аның сөйләве дә шундый бит. Юк, аңлашылмый анда бит чистартылмый. Һәм шулай дәвам ит. Рәхмәт. Сорап тормыйм инде син шул. Мин сөйләйм, сорамасам да, мин интернет битләреннән таптым иң бюджетлы ризык пешерү ысулын һәм хәзер шуны пешереп карыйм. Ризык нәрсәсен? Ысулын таптың да, ризык үзе нәрсәдән тора? Ризык уже, авыл малайлары бәрәңгедән тора әлбәттә. Бәрәңге. Һәм бәрәңге. Бәрәңгедән тыш тагымына барныкы. Буларны саласың. Бәрәңге, сыр, инде. Буларны саласыңмы соң? Ну, Или булар инвентарь булып тора. салырмын, чөнки алар ашап бетереп булмыйлар. Карай, күрәсең борчыла башлады име. Улы кешебез, сөйләшә башлады. Бу сиңа сәхнәдә абзый дип кычкырып йөрү түгел дустым, әйе. Ник аны белән бармагыңа булай төрткәләп торасың, ник җәзалыйсың аны? Тотып карадым. Син тавыклар. Син тавыклар. Җибегәнме, юкмы тотып карадым. Син тавыклар тотып өйрәтәсең икән, име? Карап торам да. Без Бик силкенле белән куеп тора, бик куркыныч. Нәрсә пешерәсең дустым? салат Цезарь була. Нәрсә була? Цезарь салаты. Цезарь. Мин үземнеке бузаусың кулың пешерә. Бозаусың. Әйе. Миннән дә сора инде нәрсә пешерәсең Рәфис абый диген. Әйе, әлбәттә инде без Рафис абыйның үзеннән дә сорамакчы булдык. Нәрсәләр пешерәсез безгә? Безгә дип үзеңә инде. Әйе, сезгә дип бик. Менә җан кисәккенем үрдәк бүген. Баштан каз пешерергә уйлаган идем дә. Азылмады. Каз, казы бар. Яңа елгарак булсын дидем инде. Үзем ата каз булгач әйләнчек җел булды Гөлдәнә ханым. Бүген менә үрдәк. Син үрдәкне таныйсың бу вообще? Әлбәттә. Менә бу ата үрдәкме, ана үрдәкме бу? Монысы ана. Ана? Каян белдең? Куйрыгы зур. Куйрыгы зур? Киресенчә куйрыгы зур булган үрдәк ул ата үрдәк була. Юк. Әйдә бәхәсләшмик. Бәхәсләшмик. Ашарбыз. Әзерләү нәрсә? Менә бик гади. Үрдәкне җудык, чистарттык, менә кипшенеп тора. Аның өчен яшел алма, кара җимеш, лимон, азрак кына укроп, бөтенсен иченә тыгабыз да, сугыны, борыч, туз, шытнып, сәгать ярымга духовка. Тукта, менә мин сорап чыгам тиз генә. Анда сорап. Нишләп менә моны әзерләргә булдым? Син бу ризыкны әзерләргә булдым. Минем Ничәнче тапкыр әзерлисең менә әйдә бу. Ой, малай. Менә бөтенебезнең бармагын булай иттереп бастырсаң да санарга җитми ничәнче тапкыр пешергәнеме? Ышанабыз. Менә, җитми. Әле синең яңа рубрикаң белән без сиңа гомумән ышанабыз. Безнең пешекчебезгә Татарстанның атказанган пешекчесенә әйләнсәң. Юк, менә атказанган пешекчесенә бик кызык түгел, әмма атказанган атаказы булса бик әйбәт булыр иде. Аны бутыр. Үзем әйтәм, Рафис атаказан хәзер. Атаказан инде, әйе. Казаннарның атасы булды инде бу. Роберт дустым, син сиздеңме? Бар безнең үрдәк, безнең аннар салат, бәрәңге, һәм шулай ук безнең шәянна дисякта була. Сөйләшкән кебек, менә бу шып-шын табын, яңа ел, мәҗлес, туй, монда мин өйләндереп тә була бу мәҗлестән соң. Өйләндерербез? Шулай. Гөлдәнә апа нәрсә дия бит инде? Хәзер мин әйтәм, нәрсәгә мин бу ризыкны сайладым, чөнки интернет битләрендә күргәч, менә шулай итеп эшләп карыйсы килдем. Әле син булай итеп эшләгәнең юкмы? Ничек эшлим, мин дә карыйм әле, кая нишлим?
Ризык мыскылларга дисәң сиңа куш инде дустым. Кишеслегенә тура башап булмыймы? Бу мороженый ала торган ни түгелме соң шундай? Юк, уларның микрофоны бит гүзәл. Бу синең нәрсә буласың, Илназ? Бу безнең бәрәңге ішіне біз тутырачакбыз ит, шуны сыр белән өстенә сибеп, һәм шундый матур, беренче тапкыр пешерәм, интернетта бик матур күренгән. Интернетта әле кичә генә укып килдеңме әле? Агуламассыңдыр дип ышанабыз инде, әйме Илназ? Оештыручылар әйттеләр дә, нәрсә телисез, шуны эшлибез дип. Мин белән шулай эшләп карасым килде, дөрестән бит алда. Так, ярар. Алайса син моның ничек килеп чыгачагын, яхшы тәмле булачагын вәгъдә итә алмыйсың әле. Вәгъдә итәләм, тәмле булачак. Барыбер тәмле булачак. Чөнки экраннар артындагы кешеләр аның тәмен туеп карый алмыйчаклар. Güzel. Син миңа тәмсез булса да тәмле дип елмаярга кушачаксың. Бу бит бик зур риск. Без бүген бик тә зур риск астында торабыз. Үзе дә белмәгән ризыкны безгә ашатып карап битми. Кызлар, хәзер без Илназны тикшереп карыйбыз. Әгәр дә ашарга пешерә белә икән, кияүгә чыга аласыз. Илгиз безнең хәзерге моментта тавык ите кыздыра. Илгиз нәрсә була бу? Цезарь салаты буларга тиеш. Бер рәттә ялгышмасам. Барып чыгамысың? Менә ошаган бит инде Цезарь салатына, әзрәкне ашап торам. Моның кисәкләре бик артык зур түгелме соң? Без аны кисәбез. Димәк, аны башта кыздырырга кирәк, аннары соңына кисергә кирәк икән. Бигрәк тәмле исләр чыга моннан. Карагыз әле нинди тәмле иттереп кыза аның. Бик тәмле. Ала бирсә, яхшы тәмле булачак. Дуслар, Илназ монда бу тапшыру өчен зур рәхмәт сезгә. Ниһаять Илназны да ашарга пешергә өйрәтәбез бүген. Güzelнең бер сүзенә генә реплика итәсем килә. Пешергә өйрәтәбез, өйләнер дисең бит. Бәлки. Юк, өйрәнсә хәзер точно өйләнми, өйрәтмәгез. Үзем дә пешерә беләм дип өйрәнми, өйләнми. Мин үземнән беләм. Шулаймы? Менә мин пешерә беләм дә өйләнмим. Шуңа Илназны өйрәтмәгез андый начарлыкка. Дуслар, гомер буе ир кешенең пешергәнен карап кына торырга хыялланган идем. Ниһаять. Ни өчен имеш ир кеше яхшырак пешерә? Чөнки ул бары тик шул әйбер турында гына уйлый. Шул ашау турында гына уйлый пешергәндә. Хатын кыз ул бала турында уйлый. Аны кемгә эшләргә? Бала турында тагын нәрсә? Үй эшләре турында уйлый, тагын нәрсә? Гаиләсе турында уйлый, ире турында уйлый, конце концов, шул пешерә торган ире турында. Шуңа күрә хатын кызның ризыгы күпкә тәмлерәк булып чыга. Шулай бит Гөлдәния апай? Юк, ир кешенеке тәмлерәк. Пешереп ашатучы булса, барсы да тәмле. Кара әле Гөлдәния ханым, мин әле бер катна буш вакытларым бар, пешереп торырга булдыра алам. Менә сөйләшик. Аннан соң дустым, шундый әбиләр әйткәне бар, ирләр пешергәндә фәрештә канатын тыгып тора ди бит. Әби шулай ди. Менә мин пешергәндә фәрештә канатыңа түгел, бөтенләй үзе киреп ята, шуны пешерә. Бөтен гәүдәсенә киреп ята фәрештә. Шәп. Юк, шәп күренә, вообще шәп күренә. Матур күренә. Әле ашыысы килә башлады шул кадәр. Җирән сакаллы кешеләргә бит тауык ит ашарга ярабыз, син шуны ишеткән бармы? Нәрсәгә? Юк, менә шулай диләр. Юк, син аны дәлиллә нәрсәгә шул? Ни өчен белмим. Безнең әби шулай дип әйтә иде әбиләр авылда. Сакаллы кешегә, бигрәк тә җирән сакаллы кешегә менә син тауык ит ашарга ярабыз. Чөнки тауык та синең сакал төсендә бит. Әйдәгез көләбез. Әйдәгез. Шапарык әле бездә я. Пешердем ничек? Шикәрне. Наша. Юк, ашысы килгән иде как раз. Юк, шуннан да. Әле бу шундый исләр чыгарып шундый тәмле. Мин үрдәк артын тегәм. Ашылып киткән. Менә. Үрдәкне тегәләр. Әйе. Арты менә ашылмасын өчен шулай менә күрдеңме тегеп куйдым. Әйе. Менә шундый берләр белән. Лайфхак. Лайфхак. Әгәр тегеп булмый икән, җебегез юк икән, менә монда зубочистканы аласыз да. Зубочистканың татарчасы ничек була? Теш чистарткачы. Теш козулык. Теш казучы. Теш казучы. Булсын әйе. Аша. Әйе. Нитмә. Мәшәкатьләнмә. Артын кабатлама дисең. Әйе, кабатлама менә. Бар син. Кабатла булмастан өлгереп булмый. Синнән булмый. Борчылма. Күбәләк Гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләр икән. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләр икән. Улдар мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышын сандугачым, җырлап җибәрәм микән.
Ул да мине сагынганда Күбәләгем, түгәрәгем, асыл кышым, сандугашым, җырлап җибәрәм икән. Буламы, Илназ? Вообще була. Ашап карале белән, хәзер нәрсә бирәм. Мин бик хитрый арча малай буларак, килгән һәр кешене ашатып җибәрәм. Иң төбе шул. Син теге сиңа яхшы бәя куйсыннар өчен шулай эшлисеңме? Юк, минеке булмаган. Карале, монда тизлек буенча билге куймыйлар малай булай? Yok, tizlik boyunca bilgi koymuyorlar. Temine mi, temine tügülmeyken ona bilgi koymuyorlar. Bunda dostlarşa. Dostana münasebetler iyi. Алайса минеке битти. Sen tuturdun mu ni? Тутырган, эше биткән духовкага тыгара калды. Битен кеше ашата мәл куып җибәр. Benim bugün aşattalar bitirse, yaratırlar akırız. Rahmet. Eydiniz, Lilia'nın rizikini uzattığı galiba, duhovkaya. Eydiniz. Benim birincilerden. Patşalar Batruşkası. Мин узата килим әле. Eyde. Минем ватрушка әзер, һәм инде без аны җибәрәбез духовкага 1:40 минутка. Есикшәнгә куелган менә. Әйдәсәгә бисмилlah әйтеп Озатабыз. узатабыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Әйбәтләп пешерсен. Яуып куйдык. Безнең беренче ризык духовкага китте, икенчесе холодильникка суыткычка китә. Илназ команда шул турый безнең буламы юк инде. Сезер юк мәле достар. Юк әле сезер юк әле. Кайчан була? Вalla bir saha bular. Olma ağaçları, sayri sandık ağaçları. Sayri sağındıra başladı. Olma ağaçları, sayri sandık ağaçları. Sayri sağındıra başladı. Әллә кыландыра биргә дә юк. Bu malay вообще химичит. Bana вообще контрольга барга керек. Дәүләт миллионнары, пожалуйста. Min bilib, Bu вообще химичит. Beni şanamağa. min bunda YouTube'dan qarab baram. Eydiniz, biz ne, Algatava devam etemiz. Минем искиткеч Berengilerini hazır biz Бәрәңге uzatamiz. савытлары. Berengi soğutları uzatamiz. Шул сауыты белән китәме яки берәр нәрсәгә саласың? Solabız biz. Бир мин аны майлап киләм матургына. Eyde. Хәзер әйтәләр инде, Атаказ Илназгаровның табагын майлаган диләр. Менә җәмәгать Илназның табагын майлап бирәм, майламасаң Илназ бер ничек тә барамы бер кайда. Менә майладым, менә май. Эштә генә ярар иде инде. Şep. Ышанасыңмы? Bunlardan sizden. Бу бит фокусник, менә ышану да шундый ракына. Oo, Тапшырып башлаганча бит мин 6 мәртәбә алдадым. 6 мәртәбә ишегән кебек 500 сум алды да киттек кисәдән. Cemaat biz hazır eğer de İlnaz bizi karşı olmasa Юк, син ышанасыңмы? Кая Атаказның кесәсендә 500 тәңкә акча булсын инде. Илназның бәрәңгесен духовкага куябыз, мишкә. Алла кушып пешсә генә ярар иде инде. Китте. Субханалла. Sizin işiniz bitti, һәм мин аны карап торам. Сен бит инде монда иң атаклы повар, химичи дитәсең нәрсә? Илназның кызык түгел иде ул. Мин дә бәрәңге ит. Анда синеке карап торса 1 грамм булай, 1 грамм булай. 2 тамчы, 3 тамчы дигән булып, җәмәгать белән Instagram дисез. Шул Instagram булмаса, мин Гөлдәния ханымнан башка сезнең берегезне белмәйдем. Рәхмәт. Менә Instagram булган күрәгенә мин Илгизне дә беләм, Гүзәлне дә, Илназны да инде. Гөлдәния ханымны мен яшь вакыттан беләм, үземнең яшь вакытта. Гөлдәния ханым яман яшь инде. Илназ, синең монда бәрәңге эшенә салырга әйберең каламысың? Ашыйсың да ашыйсың, ашап бетерәсең бугай. Юк, мин башта ашатам. Миңа гаеп булмасын өчен башта кеше ашатырга кирәк. Якынлашып килүче яңа ел белән. Рәхмәт. Истәләрегез бүгенге кебек мул булсын һәм инде шушлай менә әзерләп торучыларыгыз булсын. Һәм инде шушы әзерләгән ризыкларны ашап торучыларыгыз да булсын. Сәламәт булыгыз. Тал берisi, tallarda. Tal berisi tallarda. Sandulaşım eytip sayra silgeni yarım kayılarda. Sandulaşım eytip sayra silgeni yarım kayılarda. Biz ашарга пешерергә җырчыларны гына чакыргач, бар да җырлый. Әзер микән? Юк, ул әзер булырга тиеш түгел. Хәзер без заправляем. Аннан соң уже әзерләп бетерәчәкбез. Гүзәл, ашсың килсә? Бу пешкән дип уйлыйсыңмы, достым? Юк, ул пешеп бетәргә тиеш түгел. Полуготовмы? Заправкадан. Ярым пешкән була. Дуслар, инде монда бәрәңге пеште диярлек, әйме, Илназ? Хәзер аңа эшлеген тутырабыз. Кара, кыландырып та карый. Әллә итенгән буламы лай? Менә хәзер тавык салдым, исләр нәрсәне саласып тагын. Буламы? Сыруасыңмы? Улган инде ул. Гөлдәния ханым, син пешер идең менә шуны иеңдә.
Мен шулай бердім. Pişirgenim yok. Әміне қорап, Илназны қорап тұрғаш, пішірір дейдің ме? Oşap karağa şimdi. Әмінде şu жауабына кеткен, ошам еше білгелі yok. Ошапта қараға ойлайын. Қарайды, мана ошаға да көрді. Лекен шулай да бик тәмлеге ошаган. Сенің ішің бар ма? Жоқ. Мана ең бірінші сені ошап қорарсың, сені жел түгел мана. Мен ауыз итнәме. Да, сені ошағаш кіна біз қорып. Biz сөйлешімгеніміздің Oşağandan bir kişi de ölmeyecek. Роберт Кайлет не бар? шығарыр әйет. Yok, андай болса ең бірінші Роберт нашады қорып. Әміне мұнда Илгизнің біздің тизден салаты әзір болашақ. Дағын сонаулығына минутлар қалды. Әлде yok мәлі ол салат. 2 сағат болды бет енді. Қазір барда болашақ. Үрдек әзір, біз әкелген духовка бисмиллабызын айтып жиберебіз. Мені тұтып тұруға әберде болса, қолыңа... Қазір. Кетті. Міне, біз аны сағат ярымға духовка ұзаттық. Һәм болырға тиеш. Күтеміз. Қазір тауы итәр түзәсен енді елгіземе. Кетті тауық. Міне мен әтәштен яратам цезырны. Нәк мене әтәшнікі бұларға тиіс мұнды. Нишеп нәк мене әтәшнікі бұларға тиіс. Yok, мен шулай яратам. Мен ата тауық етінен яратам. Ата қаз, ата тауық, ата Ни өзбек. үшін? Кім білген? Біразға менің бошта бетін дұрдым сіңілім. Озырақтан бетін. Инстаграмда көрген бар. Мен бітін кішінде ойылып тұрам деп сейірлік бем, шулай бет. Бітін кіші өзі. Рәпса бесен бейрек сейірін дейді. Рәпса ол менің яңа келді, менің білен сөйлешіге келді, еме өзі тұрында сөйлейді. Хотя ол сұрамады да. Менің ол ғұрыф ғадет еліктен келген шулай. Мен кішені кесем өзімне сөйлей башлай. Нешес? Шүпірәбет ол. Шүпірәбет, ешен кетебет қадыстым. Мұнда ғұммен сейір кішілер жиылған, сен ойламайсың мұ достым? Жоқ. Мұнда екеген ақылы кіші, екі қайрулина ғана. Шынки алар сөйлешмейлер. Адекват кішілер. Адекват, нормальный, қабитпен шерлемәк кішілер. Бұлай ештейміз. Менде ковидпен шерлемәді. Ну, сен барбар адекватный, нормальный түр. Біздің қотын қызлар адекват болып шықтың. Жоқ, міне ол қотын қыздан да пұшмайды. Ол біздің бандыда. Айда, сен біздің бұны білірсің. Адекватный, нормальный, матур, ақылlı, тәрбиелі, һәм менә шундайлар қызлар. Біз барымызда сейір. Музыкант ошарға пішіргенде, аңа бірәрсі баянда ойнап тұрса, тағы да тәмдірек болады. Dostlar, bizning jurchilar, blogerlar o'z rizqlarini endi әзір бірләп bitirdi desek de bular. Duxovkada pishganini kutgan orada, ular o'zlari mana nishik buldira shulay qilana. Bu men spesialni shulay ishladim, bilasizmi? Chunki eng birinchi salat oshi boshli kishi. Shunga ko'ra sen uni eng oxirga g'ina qolding. Men oshiqmisha, yaratqina pishirga yaratam, muzikani qabzam da edi, o'zim gina o'z dunyomda men bir kimda Kim için pişirsin гадәттә? Үзең өчен генәме? O'zim uchun deb pishiraman, shunday bitirib aytaman. Men g'uman o'zim uchun yashayman. Ну, син пишир. G'afur etingiz, конечно. Мен өзім де шулай. Мен өзім де шулай, сенің үшін яшайм. Өзім үшін яшайм демекші. Мындайрақ сұрақ, бар ма яңа жырлар, брат? Жырлар бар, ала берсе шығарабыз. Әзірлейсің бір премьера? Ала берсе. Міне бізде шығарамыз атамыз. Әйдәрі, яңа жырлар бар ма ғұммен? Шығарамыз атамыз. Премьера міне? Премьера бар әйіп. Жырның ісі менен шекерек? Абзый деген жыр шықты, 100 тапқыр деген яқшылар. Яңа. Міне Абзый біле қатты. Мен де ешкен бар Абзый дегенді. Абзый бізге Жоқ, біз мұны білеріз еші бұл жырны. Яңа жырлар бар ма деймін? 100 тапқыр. 100 тапқыр. Мені кері қоқсаңда барысын қамбат. Яңадан башлы. Өзінің жырларына өзді балдей. Әйі, балдей. Кайф. Тиктокерлар, вайнерлар байласы. Ләкин олар өз ішлерін яқшы башқарылар, жырлайлар. Шулай бет енді, еме? Нен дирек жырларығыз басың, сіздің яңа жырларығыз? Біздің тамашашыларға да сөйлеп жибәргізін. Менің көптен түгілгені қиялда деген жырып шықты мәселен. Ну, күні шекірек яңғыры ол? 3-4. Тек сенде
büyük dağım hatta, kugende yıldızlar orta, canım seni min yaratam. Gülden yapay sizden nindi yanılıklar var? İcatınızda nindi yanılıklar var sizde? Jırlarım көп, міне жиылды енді. Bir 4 жыр жиылды. Stüdyoda yana jır. Яңа жыр рубрикасы. Яңа жыр. Татнюста тәрді. Әйдәгіз. Постоянно певаю. Yılmayışıp qaraşlardan ışqınlar şəşigəli. Yol başı var bişəm ğaymi yeşigəli. Var bu gerçimlər şigəli, gır şigəli. Ömürlüyüm kaderim böyle, dost olup yeşigəli. Var bu gerçimlər şigəli, gır şigəli. Ömürlüyüm kaderim böyle, dost olup yeşigəli. Рахмет, әмесек. Теге үстәлләр, табыннар әзерләп, җырлау үзеннән үзе шундый бер рәхмәт. Анда хәзер ашау да. Тәннәр шибердәп китә. Җәмәгать бу күптән көтелгән момент җитте. Менә шундый матур җырдан соң, менә шундый матур дип уйлыйм инде мин үземчә салатны сезгә өстәлгә куям. Ура! Ура! Мин Илгиз пешергән әйбердән һәрбер ингредиентны куып караган кеше буларак, бу салат тәмле, тукта, подожди. Бу салат тәмле дигән фикергә инде куып караган насыл киләчәкмен. Молодец. Молодец әйтеп. Dostlar, demek bizning Ilgizning Sezar salati indi әзер. Хәзер Ağız itib qarasaq da bulaşlayırmı? Siz ашаганда мин кашып торам. Бу салат әйбәт буларак диштигән фикергә алданып киләләр. Ай, кушысы иде. Җәмәгать, әдәгез договоримся видео өчен, как будто тәмле дибез, яме? Вау! Дип ашагыз, яме? Ярый. Әйдәгез, машал карыйк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Башлыйбыз. Нинди тәмле салат. Бер генә куып карарга бирегез әле. Син бит ни ясаган китәле бурлады. Бик тәмле булган бу. Ой, рәхмәт, сиңа. Бик тәмле булган. Сиңа миннән нигә теге онлайнга исем җибәрмим. Булды, җитә. Бер лайк. Контейнерга юкмы, мин салып китим әле моны. Камерага гына, видеога гына бик тәмле дигез әле дигән, юк шуннан да тәмле. Ilgiz, син бик шәп пешекче. Рәхмәт. Һаман шулай яса, яме. Сезнең өчен. Икенче юлы килгәндә нәрсә пешерәсең икән? Сәзер. Хөрмәтле караучылар, ютубчылар, инстаграмчылар һәм интернетчылар, сезне якынлашып килүче яңа еллар белән 2020 ел булды, конечно. 21 ел, Алла бер салат әсә безгә. Ура! Вах булсын 21 ел. Dostlar, indi күргәнегезчә, безнең Гөлдания апа менә шундый тәмле татлы рулет ясады. Без аны күпмегә бер ярты сәгатькә суыткычка алып куеп торган идек. Хәзер менә киссәк тә була. Телемләп кисәбез. Беренче карашка бик матур. Бик тәмле, бик матур Бик тәмле күренә, матур күренә бу. Демәк, бу безнең гранат кагы, ішендә шикләвек, кара җимеш һәм куертылган сөт. Куып карарга ярамый микән, түземлек бетте бит. Гөлдания апа, сез менә шулай өегездә ят әйберләр пешерергә яратасызмы? Менә буны бит инде көндә пешерә торган әйбер түгел, көндә ясый торган рулет түгел. Дөресен генә әйткәндә, мин өйдә бик гади тукланырга тырышам да, яратам да. Әллә ниләр белән тукланырга яратмыйм, күп ашарга тырышмыйм. Шуңа күрә безнең Гөлдания апа шундый нәфис. Чөнки фигураны саклау бик җиңел әйбер түгел, шулай бит. Birdə səhnədə yəmsiz olub görünəsi kilmi, şuna görə mən qədi toplandığa tırışam, restoranlarga burğaş ən təmli rizqlarını, türlü rizqlarını olub başlayım da eydə mənə butqalar və ekonomiya bilən. Qadirli dostlar, yaxınlaşıb kilişi яңа ел белән sizni qutlayım barığızını da. Ən mühimi isen sağ bulub qalğanın işlər biz Allah bir sağ oxşasın da, aşağını da pişiribіз, şuna görə barımız sağ sələmət bulub. Kelesi yılda da şuşlay şirlərsiz, köngül ettirib işraşırğa yazsın. Həm
jırlap yaşaygeli, bir-birimizni yaratып yaşaygeli. Amin. Matırgılarda buyuramaganımızın. Estağfurullah. Kişiga pişirgende gilsoy bola bit o. Yok ana tüsü miydi? Kara tüsü. Tüsü mine gil eybet. Ağ üstünde mine bu tüs. Var bir tane Lexus'larının rulleri gibi tüsü. Liliya bizning Korolevskaya vatrушка deb ataladi. Tatarchasida nechik bularning? Podsholar. Podsholarcha vatrушка. Podsholar vatroshkasi. Bir deb o'ylayman. Podsholarning erimshik peremeshi. Parameshi. Mana nerimshik tarameshi yo'q bo'larmi ekan? Podsholar. Podsholar rizig'i, podsholar tamtimi. Haydang. Yasalgan. Haminde onu bıçak bilen tugula bunday bir bilen de kessem bo'ladi. Chunki u bek yumshoq. Aydagiz, boshlayib olsa. Aydagiz. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash shokta bergan. Yo'q, bo'ladi kesiladi. Men bu rizqni o'zim durusini aytganda bek yesh pishiraman. Shunga ko'ra yengil bo'ldi deb ishonaman. Bek yengil bo'ldi men ishlarga, bek tezgina men uni ishlab qo'ydim. Endi ko'pgina kishi mendan retseptlarini so'radi. Shu vatrушкаning. Shunday bek yengil azirlana turgan perameshka o'sog'i. Ingredientlari bek yengil, tvorog, yumurta. Eng muhimi tvorog endi. Irimshik. Irimshik, g'o'foy degan. Mana qarab turganda da shoy bitsin. Tez-tezgina bulg'ot turib, bu to'da da solda qo'ydi. Shulay Bek tez azirlandi. Ey. Biz narsalarni o'ylab turgancha, Kimga kerak? Birinchi. eng birinchi Senga. yo'q, senga. Ha, mengami? Bek ko'zlaring bek osh, men qarab turasan shu. Siz maxsus o'shamadi. Endi taga dietическийroq bo'lsin deb shakarni bek ko'p solmadim. Tak. Shunga ko'ra balki kimgadir yetar, kimgadir yetmas. Qovib qaraymiz, Siz do'stlar. qo'yib qaraysiz-da, bitta men qo'yasiz. Mana tag'in bir taryoqa ishlaymiz. Menda qo'yib qarayman. Men o'zim umuman Alamat tamda bo'lgan bu. Bu xonlar perameshim pishirga bek yo'rataman o'zimda. Siz da pishirasiz. Men deb pishiraman, mana shu Retsepti shundayroq. Shuluq men seni qarab turdim, tinashikdangina. Shunday retsept bilan yo'ratam. Anlarsam, mana aytdim, biz endi bunda tez-tezgina bugun mana sutqishga qo'ysang ertaga bu butunlay Ayya, hozirgi vaqtda u mana jili, eligina pishib chiqdi. Shunga ko'ra biroz suving'ash. ertaga tamda bu Tog'inda shabrak bo'lirga deysiz. Bulayda tamda qo'ynar. Anlarsam, men uni tag'in üstün motorgana kremlar bende bezaklaganim bor. No, bitta endi vaqtim bo'lsa, Siz endi motor etib boshqaga men yapasiz. motor oshirga yorataman deydi. Biz pishiramizda shundoq shundoq oshiramiz. Tez-tezgina. So'lg'ani da ketib turmaymiz. Ilnaz, kishidan bek ko'p kulding. Ayda hozir sening rizqingni qarayga hazirmikan endi? Mosh demadi. Ayda ertaga. Yo'q. Qaranglar riskovat etmaysiz menda. Ayda Ilnaz ayda. Menikini demayli, ketalandan. Yo'q, mana menim, yo'q. Bu seniki tugul, to'xta. Bunda. Aydali oshig'ali. O'xtay, mening tamli islari chiqqan endi. Bu azir endi. Hozir sen meni ko'proq tutsang, bu umuman kuyib o'tadi. Aydagiz olamiz. Aydagiz. Aydagiz olaylik. Mayli. Men o'zimning ishonishimni tutdim. Tadams, tadadadams. Qiyofati bo'yicha hayron. Нормально. Ko'rinadi. Onun bitinde temin var sizmeler. Главный мотор etip подача etip bularga ateş. Men tamni sezam o'zi. Qara. Ostag'firullah. Siz bilasizmi hozir tegayapman opay meni. Jishtrasi var, jishtrasi var. Bu polni YouTube'dan qarab o'rgangan bu. Tunlar bo'yi YouTube Bütün qaragan. üstler oyoq osti uqurib bilan to'ldi yem-yashil. Bu berengidan pigment deb ataladi. Berengi filmani. Bizning retseptini yozib chiqaramiz hali quyida neymi? Zinhar yozma, kategorически yozma. Jalla holatni, подписчикni o'zingina oshada To'xtali Rafis abi, qovib qaraygali bizlarni. Mana har bir передачада проигравший bo'lurga ateş bitin deymi? Bugun bu vaziyatni menga yukladilar. To'xtali sen birishirga oshiqma. Ey. Hali bizning Rafis abining urdagi duxovkada. U urdak jilyoqlarga tikkan. qarab pishmagan bekilnos. Shoyartam. Mening bunday bir oshaganim yo'q hali. Ham butun oshamasinglar. Men yemda. Rafis abi, sen bosh pishikchi bo'laroq nindi so'z aytashasan? Nindi beya berasiz. Nindi beya berasiz. Jamoat bu Sezarlarni xonlar va turishkisin elimiz qo'yib ko'rmadim. Shular orasidan ne söyləyəndə mənsə eng təmlisi faqat. Berengi ko'ngilga yaqin. O'zimizniki bit xoliqcha. Bunda birini albatta Liliya aytmishi vatrушканы, Sezarni kunda yasab turamiz. Mana tezgina kunda yasab bo'ladi. Mana yarım saat içinde yasab. Sen endi bir kun kelavansı bilgini. Bizniki bekilnoz bilan menimki qisqa kishilarga mana yarım saat vaqt yetib pishirib boshladik. Durusini aytganda bu topshirda men kadrdan chiqib aytam. Birimiznikida tega olayxatlik oshqilib tega oshab qaraygan deb aytmadilar.
Гүлдания апайдыкын ашап карыйгы дигенде теге съемкалар башланганчы. Гүлдания апай сен мактап бетердим, әйдә ашап карыйк. Карай, сөйләп бетердең, баш ясап киләме тургына? Әнә шашкалар. Шашкада, син яшьрәк кеше бар, йөрәлисең. Нәрсә сөйләде, әйбәт сөйләдеме? Илназ, ишетми калдым. Ишетми калдым, дә синең беләсең. Шулай белән. Хәтта аны аңларлык та түгел бит нәрсә сөйләгәнен. Шулай бит. Роберт, туктайла шу. Илназның нәрсә сөйләгәнен аңладыңмы? Син нәрсә сөйләде? Юк. Шулай белән. Бүтән кешеләрдән аермалык буларак, Гүлдания апайныкын реально теге сорадылар. Кауып карый инде, кауып карый. Юк, кауып. Ахырдан калдырыгыз дип. На десерт. Мен әйтәм, минекен ашагач сезнеке тәмсез булып күренмәсен дип иң соңга калды. Гөлдәния ханым, ашы инде әйлән туктаймы сөйләүдән. Керәсең бит. Ашагыз, чәй килә. Шәй дә бик мөһим түгел. Билләh. Авыз итәле, бәлки ашап китермен. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. На сникерслар вообще кайда торалар име? Аларны алып ашарга да түгел, менә. Производство очень живет. Менә әйтмәкче генә идем. Эшмәне ханым менә алды. Нишлисен тагын син, нишлисен тагын. Türkçe özünü başlayalım. Merhaba, nasılsın? Кичә генә төрекләр магазинында булып кайтканнар. Үйрәткәннәр. Үйрәткәннәр. Sen ne kadar? Юкка җыгымыйсың икән Гөлдәния ханым, төрекләр янында. Ay babalım, ağabeylerin kavuşu, tam aldığından şık ile sandığı başlar tavuşu, tam aldığından şık ile sandığı başlar tavuşu. Ay şık ile sandığı başlar tavuşu, tam aldığından şık ile sandığı başlar tavuşu. Aferin. Менә җәмәгать, без инде тамашачылар әзерли, ашарга теләмәде ул инде. Без бит югыйсә, без бит чынлыкта бит репетиция ясап, яңа турларда әзерләнәбез. Команда белән. Шушы команда белән мин билет сатучы. Күңелле яшибез. Илназ ашарга пешерүче. Димәк, сәгать ярым вакыт узды, Рафис абый. Ашыкмы, алыкмы? Әйдә, алыйк әле. Дулкынландыра. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир. Истәгъфирулlah. Иснәп күрәсең, иснәп. Ай, нинди тәмле исләр килә. Кызарган әле ул, күрәсеңме? Менә. Эх, безнең караучыларыбыз гына сизә алмый шушы исне. Аның шулпасы чыккан, күрәсеңме, нинди матур. Менә. Так. Бу нәрсә теш чистарткычларын алабыз инде, аны ашарга ярамый. Хәтта Илназга бөтен нәрсә бар инде, аңа бик сәгать. Злаки. Бөтен. Rabziler, dalaşmamız. Менә күрәсеңме, алмалары бөтенсе пешкән, йомшак кына. Ой, матур булган. Алмасы пешеринә аны. Юк, Рафис шулпасы абый да. аның ише пешкән Ишен икән. ашабыз. Авашта пешкән. Ашабыз өчен менә. Шы бик матур. Тышы матур. Ne işletəsiz siz bizni? Кана чыкмасын. Агып кына чыкмасын, менә монда бит аның ребро дигән шуны кисеп җибәрәсең дә, шуннан пешерергә тиеш. Үрдәк янына нәрсә дейик дуслар? Яңа ел җитә бит. Менә мин җәмәгать сезгә тавышлама әле кил синең тавыш. Туйдырда чисти. Хөрмәтле подписчиклар, менә үземнең дусларым белән сезгә якынлашып килүче үгез елы белән итле ел булсын, ризыклы ел булсын, мол ел булсын. Бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, дусларыгызның, туганнарыгызга ярдәмчел булып, күркәм кешеләр булып яшәргә Алла насип итсен. Тәмле ашап, ямле яшик. Amin şulay bolsun, amin şulay bolsun. Ayda da. Şırşı biz seni sağınıp gittik yıl boyu. Şırşı biz seni sağınıp gittik yıl boyu. Sen tağında maturıraq bizelgensin bu yolu. Sen tağında maturıraq bizelgensin bu yolu. İnce qarlar yağıb ütkəndəni ılıslarına. İnce qarlar yağıb ütkəndəni ılıslarına. Көп бүләкләр китергәнсең безнәни дусларыма. Көп бүләкләр китергәнсең безнәни дусларыма. Дуслар, менә шулай иттереп, бүген популяр җырчылар, блогерлар ярдәме белән шундый искитмәле тәмле ризыклар пешердек. Тәмле булды бит, Рафис абый. Үлә торган малай, үлә торган. Әлеге рецептлар буенча сез дә пешерерсез дип ышанып калабыз. Һәм яңа еллар белән котлыйбыз сезне.
Yakınlaşıp kilişe yanğa yıllar bilen sizni bu akşam. Яңа ел белән. Яңа үгез елы белән җәнәбе. Yüz yılı bilen eye. Барыгызга да рәхмәт. Endi chin ko'ngildan populyar җырчылар һәм мин сезне яңа ел белән тәбрик Ey, шунда да кадырны бузарсың инде. Şunday көңелле утырдык бүген. Şunday көңелле әзерләдек. Искиткеч кахва. Инде аз булмас. Чакыруыгызга. Sizге бик зур рәхмәт. Инде аз булмаса тагын да күңелле була иде. Күз тидермәсеннәр өчен тапшыруга. Yakınlaşıp kilişe yanğa yıllar bilen дуслар. Шулайша ярышып яшәгез. Елмайып яшәгез, дуслар. Иң изге теләкләр сезгә. Ура, 25 ел китте.